Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Җәй көтеп алган, яраткан милли бәйрәмебез Сабан туйлары чоры. Быел 21-нче федераль Сабан туе Нижневартовский шәһәрендә уза. Кичә аның рәсми ачылышы булды. Тантаналы чарада Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның милләттәшләребезгә бәйрәм котлавын Татарстан премьер-министры урынбасары Милли шура рәисе Васил Габделгаяз улы Шайхразиев җиткерде. Бүген биредә милли көрәшебез дәвам итәчәк. Ни кызганыч, пандемия булу сәбәпле федераль Сабан туе быел башка форматта уза. Киң мәйданга җыелып, бергәләшеп бәйрәм итү мөмкинлеге шикле. Ләкин без төшенкелеккә бирелмибез. Ел дәвамында федераль Сабан туена әзерләнгән милләттәшләребез янына Нижневартовск шәһәренә үзебез барабыз һәм бу сәяхәткә сезне дә чакырабыз. Нижневартовск шәһәрендә 40 меңләп татар яши. Аларны милләтләр мәдәнияте үзәгендә очратырга мөмкин. Бүген безне татарларыбыз шунда көтә. Мин дә сезне үзем белән бергә чакырам. Кайсы шәһәрдән килдегез бүгенге очрашуыбызга, үзегезнең ансамблегез белән таныштырыгыз әле. Безнең ансамбль татаро-башкирская песня «Юлдыз». Без килдек поселок городского типа из Лучинск, Нижневартовский район. Ансамблегез ничә еллап иҗат итә инде? 14 ел ансамблебызга. Сабан туйларында катнашасызмы? Конечно, катнашабыз, обязательно, потому бездә из Лучинскта каждый год мында да киләбез, бездә да җырлайбыз. Бөтен районда, Стрижевой, бөтен җирдә йөрибез. Кая Сабан туй бар, сез аны калдырмыйсыз димәк. Калдырмыйбыз. Сабан туйга йөрибез торабыз.
Сабан туйы уңайыннан менә безнең милләттәшләребез безне барсы да карыйлар, барсы да күрәләр. Нинди теләкләрегез бар? Теләкләр моны байлык булсын, бәхет булсын, шатлык, исәнлек телим. Туганнарга, бүтән дусларга. Милли бәйрәмебездә милләттәшләребез бер-берсенә иң матур теләкләрне, иң матур сүзләрне җиткерә. Бу минутларда без сезгә Татарстан президенты Рөстәм Нургали улы Миңнехановның милләттәшләребезгә юллаган котлавын җиткерәбез. Кадерле дуслар, хөрмәтле ватандашлар. Барлык татарстанлылар һәм шәхсән үз исемемнән сезне милли бәйрәмебез Сабан туй уңайыннан ихлас йөрәктән тәбрик итәм. Күп гасырлар дәвамында ул татарлар өчен иң көтеп алынган һәм иң шатлыклы вакыйга булып тора. Сабан туйы хезмәт сөючән, тырыш, уңган, кыю, шат күңелле һәм кунакчыл халкыбызның бәйрәме. Безнең яраткан халык бәйрәме үзенең борынгы асылын саклап калган хәлдә заманча төсмерләр белән баетыла. Туган җиргә һәм игенче хезмәтенә мәхәббәт тәрбияли, буыннар арасында бәйләнешне ныгытуга хезмәт итә. Бүгенге көндә Сабан туйы үзенең уен көлкеле киң мәйданында төрле милләт һәм дин вәкилләрен бергә туплап, Татарстанда һәм шулай Россия Федерациясының бик күп төбәкләрендә, якын һәм ерак чит илләрдә киң колачлы рәвештә билгеләп үтелә. Сабан туйының барлык кунакларын без рәхим итегез дип ачык йөз белән каршы алабыз. Бу безне тагын да берләштерә, үзара якынаюыбызга, татар мәдәниятен популярлаштыруга, телебезне үстерүгә, иҗтимагый бердәмлекне ныгытуга ярдәм итә. Әлеге матур бәйрәм сезгә яхшы кәеф, онытылмас тәэсирләр һәм сөенеч куанычлар бүләк итсен. Пусть Сабан туй даст новый заряд ярких положительных эмоций. От души желаю всем участникам и гостям Сабан туя счастья, мира, здоровья и прекрасного настроения. С праздником, дорогие соотечественники! Бәйрәм белән, хөрмәтле ватандашлар! Biz Түбән Варта шәһәренең татар башкорт халык ансамбле, Нижневартов шәһәре. Biz шушы Сабан туйларга шундый шатланып әзерлек алып бардык. Сез мәгәен бик күп Сабан туйларында шатлык үләшеп йөргәнсездер. Әлбәттә, бик күп бөтен төрле шәһәрләрдә булдык. Мегион, Излучин, Покачи, Нефтеган, Сургут, эргәләге торган, даже Нягиньга хәтлем барып җиттек. 800 километр. Рафаэль әфәнде, федераль Сабан туена күпмеләр әзерләндегез инде? Около 2 лет, представляете, упорного труда, подготовки. Я уверен, что
все, кто в этом участие принимал в подготовке, и Нижнекамск, они понимали, что будет грандиозный Сабантуй. То есть программа была новая, программа была с современными технологиями, и мы были на многих Сабантуях, и они в качестве нашего Сабантуя хотели его сделать брендом. Но вот судьба распорядилась по-другому, Роспотребнадзор вынес вердикт. Вчера был грандиозный концерт, а Буган уже будет мини-куреш. Я уверен, что любители спорта получат максимум удовольствия, потому что спорт – это великое достижение каждого человека, это сила культуры. Вот, и будет разыгран автомобиль, который предоставила Республика Татарстан за первое место. Представляете, какая будет борьба? Борьба будет автомобиль, и еще же в федеральный Сабантуй, еще же, представляете, получить именно брендовый автомобиль. Это не каждому удается, а здесь в северных условиях удастся. И мы будем сегодня аплодировать победителю. Рафаэль әфәнде, мен уйлыйм, барыбер безнең халкыбызда горурлык хисе һәм Сабан туеның бәйрәм кайфы Вы сакланачак. знаете, нашему народу, татарам, присуще это обязательное трудолюбие, обязательный энтузиазм. Вы посмотрите, где Республика Татарстан, где Владивосток, где Ханты-Мансийский, везде татары. И Малонецкий тоже татары. Поэтому татары всегда отличались дружбой между народами. Всегда отличала их харизма такая, что мы будем первыми, мы постараемся победить, мы покажем, что есть еще такое искусство, которое кто-то не видел. Поэтому я очень рад, что и в это тяжелое время Татарстан, Республика Татарстан и Ханты-Мансийский округ приняли правильное решение, усеченный Сабантуй, но он состоялся. Почему говорю состоялся? Потому что мы увидели радостные лица зрителей, детей особенно, потому что мы сами патриоты нашей Родины, и наш проект, это был общий проект. Мы много стучались в дверь Республики Татарстан, когда получили согласие у президента, вот, Рустаму Нургалиевичу Бекзорахметову за то, что проявил и поддержал татар на севере с этим праздником. Я уверен, что впереди у нас большой труд, большая интересная работа. Возможно, и Сабантуй и пройдет и в этом регионе. Бирсен Ходай, хөрмәтле милләттәшләребез, тагын бер кат исегезгә төшереп үтәбез. Бүгенге менә шушы онлайн очрашудан соң сез милли көрәшебезне, Нижневартовск шәһәрендә уза торган милли көрәшебезне онлайн форматта Бөтен дөнья татар конгрессында карый алачаксыз. Безнең белән бергә калыгыз. Alma
шундый матур милли киемнәребезне киеп, шундый матур апаларыбыз кайдан килдегез? Таныштырыгыз әле үзегез белән. Без Стрижойдан килдек, Сабантуйга әзерләндек, тырышып. Менә безнең шушы матур костюмнарыбызны Казанда тектеләр. Ателье Луиза, зур итеп рәхмәт аларга. Ничә еллап иҗат итәсез бергәләп коллектив белән? Быел безнең коллективка 15 ел булды, юбилей концерт ясадык. Шулай итеп, һәм безгә халык исеме дә бирделәр. Шатланып туя алмыйбыз. Котлыйбыз. Ничә кеше коллективыгызда? Безнең коллективта олылардан 11-12 кеше, калганнары балалар инде 20 кеше составта. Балаларны да үзегезгә тартасыз димәк. Алар да Сабан туйларында катнашалармы соң? Әйе, катнашалар. Безнең шәһәребездә этнография мәктәбе Шишмәкәй бар. Балалар шунда татар теленә өйрәнәләр, җырлыйлар, бийләр. Менә Әлфия апа, әйтегез әле, сезнең өчен Сабан туе нәрсә ул? Сабан туй бердәмлек, матурлык, гүзәллек. Сабан туенда сез үзегез иң яраткан менә мизгел, менә шуны күрер өчен барам, мин шуның өчен барам Сабан туйга дигән нинди мизгел бар? Мизгел сәхнәгә менеп җырлау инде үземне белгәннән башлап, 5 яшьтән башлап сәхнәдән төшмим. Уеннарда катнашасызмы соң? Катнашабыз, бүләкләр җыеп кайтабыз. Суания пасуга барра, олма шиләге. Суания пасуга барра, олма шиләге. Шиләгенә караганда үзе кура җиләге. Шиләгенә караганда үзе кура җиләге. Суания пашиләгеннән суларың түгелмәсен. Суания пашиләгеннән суларың түгелмәсен. Башкалар сүзенә барып, күңелең сүрелмәсен. Үлгәндә дә йөрәк тугры калыр, шигъремдәге изге антыма. Җырымны мин илгә багышладым, гомремне дә бирәм халкыма. Менә шушындый матур шигъри юллар Нижневартовскта яшәүче татарларыбызны һәр вакыт рухландырып тора. Алар Җәлилебезне хөрмәт итә, Җәлилебезнең иҗатын ярата һәм һәр вакыт аңа баш ия. Нижневартовск шәһәренең иң матур урынында 2007 елда алар менә шушы матур һәйкәлне куялганнар үз көчләре белән. Һәм әлбәттә бу чиракта инде аларга афәрин генә дип әйтәбез. Һәм бүгенге бәйрәм көнендә дә алар Муса Җәлил һәйкәленә чәчәкләр салды. Стих о Мусе Джалиля. Муса Джалиль. И сразу образ стал. Перед глазами мальчик и мужчина. Сегодня у него есть пьедестал, а у пришедших к постаменту есть причина. Муса Джалиль. Переколокольный звон бессмертному герою будет литься. А нам в том переливе слышен стон. Видны за проволоку маленькие лица. Муса Джалиль великое писал в малюсенькой и тоненькой тетрадке. Чтоб враг о той тетрадке не узнал, друзья для нас хранили будущего ради. Муса Джалиль, да, это псевдоним. И псевдоним известный всему свету. И мы ему спасибо говорим, герою, преданному родине, поэту. Хөрмәтле милләттәшләребез, мин сезне Муса Җәлилгә багышланган шигырь сөйләгән тагын бер егетебез белән таныштырам. Ул Артем. Артем, үзең турында сөйләп кит әле. Меня зовут Мухамедов Артем, я во 2 В классе, и мне 7 лет, у меня школа 11.
Aha. Менә син бүген Муса Җәлил турында шигырь сөйләдең, Артем. Син беләсеңме, кем ул Муса Җәлил? Это герой. Он попал в плен в Великой Отечественной войне, и он организовал базу вот эту, чтобы против немцев сражаться. Менә шундый егетләребез бар безнең. Нижневартовск шәһәрендә, Казаннан бик еракта яшәсәләр дә, алар безнең әдәбиятыбызны өйрәнәләр. Алар безнең язучыларыбызны, шагыйрьләребезне онытмыйлар. Муса Җәлил кызыма, шаян кызым син минем, таң йолдызым син минем, йөрәгемдә кабынган шатлык җырым син минем, синең гомерең җыр булып, яңгырар бәхет илендә, йолдыз булып янарсың син туган ил күгендә. Таңнан торып бакчада син уйнадың, кынызың аркасындыр, кил кызым, йокла инде йолдызым. Илона, кем син, кайдан син, кайсы сыйныфта укыйсың? Әйдә менә шулар хакында сөйләле безгә. Я Фаттакова Илона, и я живу в городе Нижневартовск, меня 11 яшь. И учусь 4 класста. Илона, әйтәле, синең сабан туйларында катнашканың бармы? Да, әйе. Анда уеннарда да катнашасыңмы? Нинди яраткан уеның бар синең? Мин очень сөем прыгание в мешках, и часто я там выигрывала. Аха, капшыкта йөгерергә яратасың. Хөрмәтле милләттәшләребез, менә хәзер Илонаның яраткан уены капшык киеп йөгерүне дә, шулай ук башка матур милли уеннарыбызны без бергәләшеп, алдагы видео язма ярдәмендә искә төшерик һәм сабан туе кәефен тагы бер кат күтәрик әле. А дальше? Bas kızım epite, sin basmasan min basam. Bas kızım epite, sin basmasan min basam. Senin baskan izlerine min de giderip basam. Senin baskan izlerine min de giderip basam. Bas kızım epite, sin basmasan min basam. Bas kızım epite, sin basmasan min basam. Epitenin kalaçların aşıp kalan içmesin. Epitenin kalaçların aşıp kalan içmesin. Şidirelim pahibişine de vukubatın da zirga düştü. Şidirelim pahibişine de vukubatın da zirga düştü.
керegim şu birgedir kemi kıymet işte. Uf kerегim şu birgedir kemi kıymet işte. Yangayımın türlerine elip koyun tasımol. Yangayımın türlerine elip koyun tasımol. Kerегim şu birgedir kabı vayıp kıymal. Uf kerегим şu birgedir kabı vayıp kıymal. Şuma uredeki şuma kaha şuma uredeki şuma kas ağam sunna tarata tarata ağam sunna tarata tarata saniye uzune ipteşizli saniye uzune ipteşizli ilgizerne yarata yarata ilgizerne yarata yarata ilgizerne yarata yarata ilgizerne yarata şu yarata. Сабантуйларыбыз матур үтсен, яхшы үтсен. Ул Сабантуй ул безнең халкыбызның иң яраткан, көтеп алган бәйрәмнәребезнең берсе. Шуңа күрә очрашырга язсын, бергә булыйк, бердәм булыйк. Бөтен татарларга бездән кайнар сәлам. Нижневартовск шәһәрендә узган гасырның 98 елларында ук татарлар бергә берләшеп үзләренең мирас дип аталган оешмасын оештыра. Һәм әлбәттә, биргә килгәч инде без бу үзәккә кермичә булдыра алмадык. Сезне дә шунда чакырабыз. Ходите, это наш татарский центр, наше сердце, нашего города. Поэтому здесь мы собираемся, здесь мы наши планы вынашиваем, реализовываем проекты. Поэтому я уверен, что мы будем не только примером, но и подражанием, но и будем, самое главное, двигаться вперед, не останавливаться на одном месте. И я уверен, что вам понравится наш центр татарский. Хотелось бы, чтобы такие центры были у многих субъектов нашей Российской Федерации, вот, и чтобы все татарские общины стремились к таким центрам. Әйдәгез күрсәтеп чыгыйк әле башкаларга да. Әйдәгез. Вот это у нас комната для намаза, когда наступают часы молитвы, значит, здесь можно помолиться, здесь можно равновесие получить дух. Народный коллектив здесь занимается, татаро-башкирский шатлык. Вы его сегодня видели? Понравился? Очень понравилось. Ну все, прошу. Ага. Вот они здесь. У нас маленький коллектив Мирас еще есть, детки занимаются. Их тоже. Вот, они здесь, у них как штаб. Они здесь мастер-классы проводят здесь встречи, чаепития, принимают коллег с других городов. Кроме того, они занимаются шитьем, тюбетеляры шьют, там разные колфаки, то есть рисуют, детки здесь танцуют, встречают гостей.
здесь мини-музей, первый президент Республики Татарстан, Тимир Шарифович. Здесь наши кубки, награды. То есть на самом деле татары живут везде, но в городе Нижневартовске никому не уступили по мини-футболу. И первое место мы занимаем уже на протяжении 7 лет. Я уверен, что и вам сегодня наше сердце нашей татарской общины привлекло и понравилось. Вот отсюда все дела общегородские, окружные. И совместная работа с Республикой Татарстан проходит. Мы очень рады, что Республика Татарстан дочерям и сыновьям, которые уехали с исторической родины, помогает, принимает участие в наших совместных проектах. И мы горды, что молодое поколение растет сегодня. Вот мы видим трепетно, вот они рассказывают стихи. Рафаэль Рифкатович, сіз бит мектеплерде татар тілі сыйныфларда учасыз, шулар хакында слеп кетегіз әлі? Ну, этот проект родился не сразу же, открытие татарских классов. Мы консультировались с Всемирным конгрессом татар. Вот. Мы изучали спрос населения нашего города. Спрос оказался очень высокий. И шаг за шагом мы пригласили Всемирного конгресса татар вице-премьера, пригласили Шахразеева на открытие татарского класса, на День татарской культуры. И мы его открыли, первый юбилейный для нас год, 20 лет было нашей татарской автономии. И представляете, в это время мы открываем татарский класс, как подарок, как отчет 20-летия. И получилось так, что выступали детки, пришли родители, был полный зал ахтовый, школьный. Вот. Очень торжественно открыли. Мы взяли в аренду класс, по этому пути пошли. Мы его отремонтировали. Значит, отремонтировали, он стал самым лучшим в школе. После этого все родители нам аплодировали. И директор школы после этого стал ремонтировать всю школу. Мы его открыли достойно. Вот. Мы там проводили тоже чтение не наших дат. Это Мусы Джалиль, это Габдулла Токая. Исәмсез Гүзәлия ханым. Менә сездә ничәләп бала бүгенге көндә татар телен өйрәнә? Әлбәттә алар инде каникулларга китте. Безнең 11-нче мәктәптә инде 3 сәгать бирелгән түгәрәккә. Шул 3 сәгать түгәрәккә йөриләр безнең 24 бала. Төрле класслардан, төрле сыйныфлардан. Алар үзләренең туган телләрен, татар телләрен өйрәнергә телиләр. Дәрес түгәрәкләрдә без татар язучыларын, татар телен өйрәнәбез, борынгы гореф-гадәтләрне, йолаларны өйрәнәбез. Менә күптән түгел генә ашык дәрес үткәрдек. Ашык дәрестә без карга боткасы йоласын күрсәттек. Бу дәрескә без кыргыз, үзбәк, таҗик, күмек балаларын, Азәрбайҗан балаларын чакырдык. Һәм бергә үзебез татар балалары шул үзебезнең татар йолабызны күрсәттек. Без татарча сөйләдек, алар үз телләрендә сөйләделәр. Без менә быел 5нче сыйныф укучылары белән калфаклар тектек. Менә инде монда икесен генә алып килдем. Үзләре уйлап, үзләре төрле бизәкләр, инҗе-мәрҗәннәр белән менә шундый калфаклар тектеләр. Шигүләр шигергә өйрәнәбез. Бәк ара фестивальдә, конкурс фестивальдә катнаштык. Безнең 12 укучыбыз 1-2 урыннар алдылар. 3 гаилә катнашты һәм шул 3 гаиләбез дә урыннар алдылар. Біз анда татарларның, башкортларның бизәкләрен чагылдырган, алъяпкычлар чиктеп, калфаклар эшләдек, түшлекләр эшләдек. Значит, все, что мы делаем на благо нашей нации, на благо нашего народа. И самое главное, на то, чтобы дружба между народами, потому что в одной школе учатся дети разных национальностей, она крепла и была татарская дисциплина, обычаи, традиции примером для подражания многим другим, что так можно жить в мире, согласии, так можно аккуратно одеваться в школу, примерными учениками быть, для родителей быть.
Лиза, браво, так хорошо танцевали. Где так научились танцевать татарский танец? Научилась танцевать в школе студии «Дивертисмент», где я учусь уже 11 лет. Вот. Вам нравится? Да, конечно. Тяжело танцевать? Сложно, да. Это Сколько учили вот этот танец? Немного, месяца 2, но отрабатывала его очень долго, да. На сабантуях сейчас участвуете? Да, участвуем, учим татарский танец большим коллективом, все вместе, да. Пусть мой танец станет подарком на сабантуй всем татарам мира. Спасибо большое. Не за что. И потом у нас вторая школа согласилась, и изучили мы спрос, согласие родителей получили, директора школы, департамента образования, главы города. Вот. И благодаря совместному проекту во второй школе тоже взяли класс в аренду, отремонтировали, затратили средства. Вот. И у нас получилось. А когда уже третий класс мы начали в этом году организовывать, там уже пошло как-то вот по накатанной, потому что департамент образования стал пример для многих, как надо дружить, как надо реализовывать национальную политику. И на самом деле мы вот недавно открыли, значит, и тоже в знаменательный день, это Ураза Байрам, праздник же был, помните, в мае. Вот именно в этот день праздничный мы открыли. Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез, үзегез белән таныштырып китегез әле, сез кайдан килдегез? Исәнмесез, без Нижневартовский шәһәреннән, Ватан ансамбленнән. Нинди теләкләр телисез? Бар дөньядагы бар халыкка да тазалык, исәнлек, бу ширләр тизрәк китсен, шушы сабантуйлар элеккечә үтә торган булсын. Шул бөтен теләкләр. Бөтен кешедә. Во всем мире. Это самое главное. Нижневартовск шәһәрендә 300 меңләп халык яши. Һәм аларның инде әйткәнемчә 40 меңләбе татарлар. Ләкин бирдә уздырыла торган сабан туйлары ул һичшиксез татарларныкы гына түгел. Бирдә яшәүче барлык милләт вәкилләре дә бергәләшеп бәйрәм итә. Менә мин сезне хәзер таныштырам бик матур шибәр кызлар белән. Алар шулай ук сабан туйларында катнашалар. Әйдәгез, якыннанрак танышыйк, бу нинди төркем, һәм быелгы сабан туенда да катнашырга җыендылар микән алар? Девочки, здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, про вашу группу. Кто вы, что вы делаете и как часто вы участвуете на сабантуях? Здравствуйте, мы хореографическая школа-студия «Дивертисмент». На Сабантуй – это международный татарский праздник, участие в котором мы принимаем каждый год. Получаем мы яркие эмоции, незабываемые. Это очень чудесный праздник. Федеральный Сабантуй вы готовились? Да, конечно, мы очень упорно готовились к этому празднику. Какой танец готовили? Русская плясовая. И еще один татарский танец. Ну давайте мы сейчас посмотрим ваше выступление. Да, конечно.
Сабан туйыбыз жер шарының кайсы гына почмагында узса да, менә шулай җырлар, биюләр һәм әлбәттә инде милли уеннарыбыз белән үрелеп бара. Сабан туйы, хезмәт туйы, шатлык һәм бәхет туйы, шул уйнап көлеп, җырлап биеп, бәйрәм итеп көне буе. Уйнап көлеп, җырлап биеп, бәйрәм итеп көне буе. Шаугыр килә, киң болыннар, кырлар һәм су буйлары, шул кытлы булсын авылдашлар, ямьле сабан туйлары. Кытлы булсын авылдашлар, ямьле сабан туйлары. Hey! В апреле 2021 года в подготовке к федеральному сабантую Центр национальных культур провел онлайн городской конкурс среди кураистов, баянистов города Нижневартовска «Гармония Югры Бескрайней». Жюри подвели итоги. Я приглашаю на сцену члена жюри, руководителя народного самодеятельного коллектива татаро-башкирского ансамбля «Шатлык» Юмагулову Раилю Рафиковну. Лауреатом первой степени конкурса среди кураистов и баянистов города Нижневартовска «Гармония Югры Бескрайней» стал Глеб Лысенко. Лауреатом второй степени конкурса среди кураистов и баянистов города Нижневартовска «Гармония Югры Бескрайней» стал Мирон Лысенко. Лауреатом первой степени в возрастной группе 11-45 лет стал Фаиз Шайдулин.
Фәйз абый, шул кадәр үздереп уйныйсыз әйме? Сез яшь чагында да шундый шәп гармонист булгансыздыр, гармунчы булгансыздыр. Кызлар сезнең арттан мөгаен күз атып йөргәннәрдер шактый күп. Biz bik семья белән biz яшәй уйный башладык. Абыйлар да минем гармунчылар. Барыбыз да бик бәләкәйдән уйныйбыз семья белән. Кайсы яктан сез үзегез? Башкортстан Илшар районыннан. Минем сорауга җавап бирмәдегез әле, кызлар күп йөрдеме сезнең арттан гармунчыга күз төшә бит? Булгандыр белмәйм. Ә монда ничек килеп эләктегез Нижневартовскка? Мин армиядан соң 84 елда килдем монда. Шотлы группасына йөри башладым. Шулай. Өйрәнеп биттек. Сабан туйларында еш уйныйсызмы? Сабан туйларында уйныйбыз. Сабан туйында менә сез гармуныгызны күтәреп, сыздырып шулай чыгасыз әйме? Сезнең янга халык җыела торгандыр. Үзегез менә сабан туен ни өчен яратасыз? Ой, сабан туенда шундый бәйрәм, очрашу бәйрәме микән инде бөтен барыбыз да очрашабыз. Гармунда уйнайбыз, җырлайбыз. Çabışlarda atlar şaba, kim uzardan yarışı. İndirinşi bulur işin, var kışına taraşı. Şavuk gelgen tuparlarının, jillet var yalların. Gümüşüm gümüşüm şınlap hava, dağalı kıyaklarının. Şavuk gelgen tuparlarının, jillet var yalların. Gümüşüm gümüşüm şınlap hava, dağalı kıyaklarının. Киләсе елга федераль сабан туе Ульяновск өлкәсендә узачак. Нижневартовскида үткән рәсми ачылыш тантанасында милли бәйрәмебезнең символы әлеге өлкәгә тапшырылды. Без хәзер Ульяновск өлкәсе татарлары милли мәдәни автономиясе җитәкчесе Рәмис Сафин белән элемтәдә. Рәмис, сез сабан туен уздырырга әзерме? Хәерле көн, татар дөньясы. Чынлап та менә кичә безнең Нижневартов шәһәрендә чираттагы федераль бөтен Россия сабан туеның эстафетасын Ульяновск өлкәсе кабул итеп алды. Һәм әйтергә кирәк, Россия Федерациясында 4нче тапкыр федераль сабан туй уздырырга җыенган төбәк ул безнең Ульяновск өлкәсе. Шуңа күрә безгә Ульяновск өлкәсендә яшәүче татарларга, аның хөкүмәтенә менә шундый Россия күләм матур бәйрәмнәрне, зур чараларны уздыру тәҗрибәсе бик зур. Инде бүгенге көндә әлеге сабан туйны оештыру һәм уздыру комитеты төзелде. Аның инде датасы да билгеле. 2022 елның 18 июнендә без сезне үзебезнең шәһәр ипподромында һәм Җиңү паркында көтеп калабыз. Инде менә бәйрәм белән котлап, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле татар дөньясы, без сезгә үзебезнең Ульян шәһәреннән музыкаль күчтәнәч тәҗрибәләребез, сезнең кәефләрегезне күтәрде дип уйлыйбыз әлеге җыр. Рәмис, бик зур рәхмәт. Без сезгә уңышлар теләп калабыз. Киләсе елга федераль сабан туенда Ульяновск өлкәсендә киң мәйданда милләттәшләребез белән бергәләшеп бәйрәм итәргә язсын. Ә хәзер инде Ульяновск өлкәсе татарларыннан музыкаль сәламне җиткерәбез. Синең өчен җырлар җырлыйм, иркәм тыңларсың микән? Һаман сине көтеп яшим, мине аңларсың микән? Сине генә барысына килә минем күрәсем, күңелемнән түрләреннән килә урын бирәсем. Сине генә Бүлә гиткән назларыңны оныта алмам гомергә. Сине мине
булып яшигел бергә. Сөюгемнең ялкыннарын әйләндермә күмергә. Ярты җаның яратканың булсам иде гомергә. Сөюгемнең ялкыннарын әйләндермә күмергә. Ярты җаның яратканың булсам иде гомергә. Ярты җаның яратканың булсам иде гомергә. Hörmətli millətdaşlarыбыз, Nijnevartovsk şəhərindən жылы очрашуыбыз ахырына якынлашты. Әгәр дә бүген без сезнең күңелегезгә Сабантуй рухы, Сабантуй кәйфе өсти алган булсак, без моңа бик шатбыз. Алда әле Россия төбәкләрендә, Татарстаныбызда Сабантуйлары дәвам итәчәк. Рәхим итегез, милли бәйрәмнәребезгә барыгыз, катнашыгыз, күңел ачыгыз, бергә булыйк, бердәм булыйк, сау, сәламәт булыйк. Алда сезне Бүтән дөнья татар конгрессы сайты аша Нижневартовск шәһәрендә узатырган милли көрәшебез көтеп кала. Онлайн форматта сез аны карый аласыз. Ә мин сезнең белән сау буллашам.